Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Новоспасская бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Алиев Раил Равил улы каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлнара, балалары Эмиль һәм Радмир, Урта Терешка авылыннан кайнатасы Кәбир Зәкәрьевич, кайнанасы Гөлсинә Шәфиулловна, барча туганнары белән котлыйлар. 12 ел элек мин үз гомеремдә җитди адым ясадым. Гомерлеккә бергә булырга вәгъдә биреп, мәңгелеккә яр булырга ышандырып, Киевгә яраткан тормыш иптәшем Раилгә чыктым. Дөресен генә әйткәндә, без бала чактан ук танышлар идек. Безнең әтиләр бер сыйныфта укыганнар, аннары бергә армия сафларында хезмәт иткәннәр. Тыгыз элемтәдә безгә кадәр дә булган якташлар бик тиз ара бер гаиләгә әверелеп, безнең хисләрне уртак иттеләр һәм ризалык биреп матур туйлар уздырдылар. Шөкер Алла, бер генә минутта мин үз сайлавыма үкенмәдем. Киресенчә, ике татлы балама карап шөкер кылам һәм үземне бәхетлеләрдән саныйм. Кайнатасы өчен Раил гомере буе үз уллары сыман бик якын булды. Ул аларга әти-әни дип эндәшә, алар аңа улым диләр. Кайчакта көнләшеп тә куям мин. Бүген яратканым синең бәйрәмең көнендә кадерле әти-әни безгә рәхмәт укыйм. Шундый итәгатьле улларын тәрбияли алганнары өчен. Алда да Раббым бер-беребезне аңлашып яшәргә насыйплар кылсын. Җаным, бәгърем, кояш нурым. Җәйге кояш нурларына күмелеп килгән юбилей бәйрәмең котлы булсын. Синең белән бергә пар канатлар булып, тормыш сукмагыннан атлавыма алда да шат булыйм. Син иң саф, иң ачык күңелле, мәхәббәтле, аңлый белүче, кайгыртучан ир һәм бик яхшы ягымлы әти. Мин һәр вакытта да сине нык яратам дип кабатларга онытмам һәм армам кадерлем. Син булмасаң, сөеклем дип мин кемгә дәшәр идем. Мәхәббәтнең бөек көчен тоймыйча яшәр идем. Минем шиксез шатлыгым да, бәхетем дә син бит ул. Шуңа синең тулган көнең иң изге көн бит ул. Мәрхәмәтле булган язмыш бергә бәйләгән юлларны. Аннан әти-әни иткән, үстерәбез улларны. Бүгенге көн бүләк итсен сиңа күңелләрдән җылы нурларны. Озын гомер, саулык бирсен Ходай, насыйп итсен имин елларны. Әткәебез, сөеклебез, котлы булсын туган көннәрең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Назлап искән яз җилләре сиңа бәхет, шатлык кына китерсен. Кадерле киявебез, кызыбыз белән бергә яшәвегезгә без бик шатбыз. Синдәй киявләр ул сирәк очраганны әйтәбез. Хәлеңнән килгәнчә гомере буе ярдәм итеп яшисең. Бер кайчан да тискәре сүзләр ишеттермисең. Безне олылаган өчен сине дә Раббым үзе олыласын, кадерлебез. Якыныбызның бүген туган көне, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагын да. Ходай сиңа саулык кызганмасын, бирсен тиеп бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын. Кетсен алда матур картлыгың. Кадерле Раил Равилевич, матур гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алдагы җырда бары сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз.
Раил Равил улы Алиевны 35 яшьлек гомер бәйрәме белән ихластан әнисе Румия Исмаиловна, әтисе Равил Шамилович, энесе Дамир гаиләсе белән һәм барча туганнары котлап, йөрәк төрләреннән чыккан изге теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерәләр. Безнең бәгырне өзгән, күңелебезнең иң матур почмагын, йөрәгебезнең яртысын тәшкил иткән кадерле улыбыз, нәсел дәвамчыбыз Раилның бүген матур туган көне, юбилее, аңа 35 яшь тула. Улым, нәкъ 35 ел элек бу дөньяга син тугач, шатланганыбыз искә төшә. Әтиең улым дип горур йөрде, ә мин саклаучым, яклаучым булып үсәрсең дип күңелемнән өметләр багладым. Шулай булып чыкты да. Син минем саклаучым гына түгел, ә гомумән илебезне саклаучы булып. Менә инде 12 ел хатының белән бергә 2 батыр улларыңны үстереп яшисең. Безнең горурлык та, сөенеч тә алар. Котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Ешрак шулай аралашып, бергәләшеп, сөенеп яшик. Улыкаем, алтын алмам, нәселемнең дәвамы. Баладан да татлырак ул бу дөньяда зат бармы? Улыгаеп киләсең син. 35 тулды бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш ышыңдагы күгең. Ата-ана дагасында йөре һәр чак сакланып. Без дә яшиек алларда синең өчен шатланып. Тормышларың тулы, шикер, үзебез күз тидермик. Булган кайчак авырлыкка артык игътибар бирмик. Хатының белән сөйлеп, яшәгез бергә. Җитәрлек бирсен бәхетен балам сиңа гомергә. 2 улың, күз алмагыз, гел шатландырсын сезне. Шөкер, бәхетле итә алдың улыкаем син безне. Кадерле Раил Равилович, юбилеегыз белән котлап, ихластан без дә сезгә бары уңышлар теләп калабыз. Һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа Шанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Сүзләремне ишет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип дибәр, син дип